2021 ел Татарстанда туган телләр һәм халык бердәмлеге елы дип игълан ителде. Рөстәм Миңниханов Республика дәүләт сайтына еллык юлламасында шул хакта белдерде. Тулырак киләсе репортажда. Залга җыелучыларның кайберләре инженерлар, укытучылар, табиблар, авыл хезмәтчәннәре өчен бу әле беренче очрашу. Алар көн саен кырга чыга, укучылар янына сыйныфка керә, станоклар янында эшли, ак халатлар кия. Юлламада әйтелгән һәр сүз нәкъ менә биргә чакырылган кешеләргә, Татарстанда яшәүче һәр кешегә кагыла. Елдан-ел безнең шәһәрләр һәм авыллар матурлана бара. Без бу масштаблы эшне республика программалары һәм милли проектлар кысаларында дәвам итәчәкбез. Барысы да кешеләр муллыгы, иминлеге хакына. Күптән түгел узган сайлаулар билгеләнгән юнәлешләрнең дөрестлегенә инандырды. 83%-тан артык сайлаучы Рөстәм Миңнихановны яклап тавыш бирде. Яңа программаларны гамәлгә ашыру, яңа объектлар төзүдән тыш, рухи яшәешкә дә игътибар артты. Телебез халкыбыз өчен уртак байлык һәм мирас. Рухи яктан берләштерүче зур көч. Бөтен дөнья татар конгрессының бурычы милләт җыенында кабул ителгән стратегияне тормышка ашыру. Без Марат Гытыф улы Ахметов җитәкли торган татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссияга да зур өметләр баглыйбыз. Бу эштә барлык хакимият органнары һәм иҗтимагый оешмалар катнашырга тиеш. Шул ук вакытта һәркемнең шәхси үрнәге мөһим. 2021 елны президент туган телләр һәм бердәмлек юлы дип игълан итте. Юлламада халык безнең күп милләтле республика турында һәр вакытта да әйтте. Менә 2нче елга шушы безнең милләт телләре һәм халыкны берләштерә торган дип елны игълан итү хактан да бу безнең зур байлыгыбыз. Бу безнең зур горурлыгыбыз. Менә быел Татарстанның 100 елгын үткәргән вакытта без һәр вакытта да һәр бер кешегә, һәр бер милләт халкына шундай зур ихтирам белән, зур рәхмәтле карадык. Һәм алар каршында яңа бурычлар куйды. Әлбәттә, президентның бу елгы юлламасының эштәлеге ул берникадәр инде көтелгән иде, чөнки президент сайлаулары алдыннан Рөстәм Миңнехановның ике бик мөһим мәкаләсе дөнья күрде. Беренчесе ул традицияларга тугрылык һәм киләчәккә ышаныч дигән, һәм икенчесе инде республиканың икътисады үсеше турында. Һәм менә ул статьяларда күтәрелгән һәм кузгатылган бик мөһим бурычлар, алар бүген менә бу юллама белән беркетелде. Бөтен төрле дәрәҗәдәге дәүләт, муниципаль һәм җәмәгатьчелек оешмалары һәм хезмәт коллективлары алдында шушы максатка тупланып эшләү турында. Республикада яшәүче төрле милләтләр халыкларының милли мәдәни ихтыяҗларын кайгырту, төрле милләт халыкларын берләштерү өчен яңа мөмкинлекләр ачыла. Комплекс программа ясап, куелган бурычларны тулай үтәргә дигән нәтиҗә белән эшләргә исәплибез. Безгә бик шат булды менә киләчәк 21 елны телләр елы һәм халыкара дуслыгы елы дип президент тәкъдим итте, без аны хупладык. Һәм программаларыбызда көндәлек эшебездә шул куелган бурыч, тәкъдим ителгән таләпләрен матурына үтәрбез. Нигә дигәндә, күп милләтле республика, күп динне халык, менә безгә халык дуслыгы, халыкара аңлашып яшәү иң мөһим мәсьәлә. Киләчәктә президент юлламасында билгеләнгән бурычларны чынга ашыруда бергәләп киңәшләшеп эшләр өчен республикада барлык мөмкинлекләр дә бар. Фанис Мөхәммәтов, Лилар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.